Birinchi o'rinda borasiz o'zi kategoriyada. Birinchi o'rinda Olimpial. Көннәр аяз тора, игенчеләргә кызып, ярышып эшләргә мөмкинлек бирә. Игеннәрне җыеп алуда комбайнчылар һәм шоферлар арасында чираттагы 5 көнлеккә нәтиҗәләр ясалды. Традиция буенча бүләкләү урожай токымчылык заводы басуларында башланды. Герой да инде яхшы таныш, ул Денис Фазлыев. Үзенең полиси комбайны белән ул 15 мең центнерга якын ашлык суктырган. Үз йөрүшле чапкыч операторлар арасында иң өлгүре дип бу юлы Үзәк МТС филиалы механизаторы Булат Миңнуллин билгеләнде. Эшләйм инде 2009 елдан бeri инде бер ел инде комбайнда эшләгән. Нива һәм Енисей комбайннарында эшләүче механизаторлар арасында иң уңганы яна Максим Горький исемендәге хуҗалыкта хезмәт салучы Тәлгат Маликов. Тагылма чапкычлар операторлары арасында инде Агыйдел җәмгыятеннән Роберт Нурисламов кызыл вымпелга лаек булды. 1220 гектарда игеннәрне тезмәләргә салып өлгергән ул. Шулай ук иң яхшы комбайнчылар исемлегендә бу атнада Илеш кооперативыннан Радик Нуриев. Комбайны бункерыннан ул 11 мең центнердан артык ашлык бушаткан. Чит ил комбайннарында эшләүче комбайнчылар арасында үзенең Нью Холланды белән Фирзар Хабиров 5 көнлек алдынгысы булган. Әлегә ул 10 мең ярым центнер ашлык суктырган. Бу 5 көнлектәге иң яхшы өлгөр водитель дә Үзәк МТС филиалында хезмәтен сала. Күп еллык стаж иясе водитель Ринат Нигъматдинов үзенең КАМАЗында җилдереп, чиксез бодай басуын гизеп, рейс артыннан рейс ясый. Кырбатырларын хезмәт уңышлары белән ихлас тәбрик итәбез, техникаларының төзек кенә эшләп торуын һәм алтын бөртекләренең мулдан булуын теләп калабыз. Алин Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.